Косово баш каласы Приштинада йөзлөгөн мектеп укучысы албан футболчыларына тилектешлик билдирип урамнарга чыкты. Белградда киче уйналасы Сербия-Албания футбол матчы спортчылар һәм жанатарлар арасында бәрелешләр чыккач туктатылды. Көпчелек албаннар яшәгән Косово 2008 елда Сербия белән сугыштан соң бәйсезлек игълан итте. Украина баш каласы Киевдә кичә парламент янында полиция белән бәрелешләр булды. Урам җыенына чыгучылар парламентның 2нче дөнья сугышы вакытында кораллы исьянда катнашкан төркемнәрне милли каһарман дип игълан итү турында канун кабул ителүен таләп итте. Алар арасында нация белән хезмәттәшлек иткәннәре дә бар. Эчке эшләр министрлыгы кимендә 50 кеше тоткарланды дип белдерде. Мәскәү мәхкәмәсе шәһәр шурасы депутаты Константин Янкаускасны 10 декабрьгә кадәр өендә сак астында калдырырга дигән карар чыгарды. Янкаускас оппозиция вәкиле Алексей Навальныйның фикердәше һәм аның белән тыгыз эшләүче. Аңа узган ел Мәскәү шәһәр башлыгы сайлавы вакытында Навальный кампаниясын финанслаганда акча угылдагы билгеләнгән. Худа рухи тамамы Әфганстан президенты Ашраф Гани Талибанга мөрәҗәгать итеп, белем бирүгә каршы көрәшне туктатырга һәм Әфганстанда тынычлык урнаштыру өчен бергә эшләргә чакырды. Гани бу белдерүен бүген кабулда укытучылар көне уңаеннан ясады. Яңа сайланган президент мәгариф хезмәткәрләренә алдагы 6 айда хезмәт хакларын арттыруны һәм йорт салыр өчен җир бүлеп бирүне вәгъдә итте. Грузия баш каласы Тифлистә күзләре күрмәүче кешеләр көне билгеләнде. 100дән артык начар күргән кеше үзләре ясаган кул эшләрен тәкъдим итте һәм ярдәм сорап хөкүмәткә мөрәҗәгать итте. Күрмәүчеләр беренче чиратта белем алу һәм эшләү мөмкинлекләренең шикләнгән булуы назарлана.